Республика ауылларында чиста су программасы шынға аша. Буа районы Қайынлық ауыл жерлегендә дә жерлі шмәкәр шишмәне түзекләндерелә. Биредә саф сулы шишмәдән тыш ял итү һәм кыйыну өчен махсус урында булачак. Табигать хозурлыгы булган изге урын кабат авыл халкының игътибарын үзенә тарта. Тулырак киләсе материалда. Бу шишмә табигатьнең кечкенә генә мөгъҗизасы. Энес Гайнуллин фикеренчә, чыганакны саклау үткән белән бәйләнешне ныгыту. Кайынлык авылы элек-электән чишмәләре белән дан тоткан. Аларны санап бетерерлек кенә түгел. Бу судан һәрвакыт авылныкылар файдалана. Менә шушы чишмәне инде бабайлар ясадылар, аннан бу 40-50 елларда ясап, цементлап, тирә-ягын карап, монда суны инешебез бар менә монда. Инеш аркылы чыгарып теге якта иде чишмәсе. Безнең авылның яртысы шушы чишмәгә киләдер иде. Шушы чишмәдә алалар. Монда кер җуалар, монда казлар җуарга төшәләр, кер җуып һәм бөтен туклану чишмә суы шушыннан ярты авылныкы. Бу урын белән минем гомерем бәйле дип сөйли Гөлүсә Ханмурзина. Килен булып төшкәч тә үз иткән ул әлеге шишмәне. Килеп төшкәндә бу авылның матурлыгы мине бик әсир итте. Аннан әкрен шулай танышып китеп, чишмәләрнең күплеген белдем. Чишмәләр монда менә бу инешнең суы гел чишмә суларыннан тора. Аның суы бик салкын, ник дисәгез, анда гел чишмә суы гына ул. Шишмәләрне төзекләндерүгә шушы авыл егете Зарифулла Ханмурзин алынган. Ул бу чыганакны мәрхүм әти-әнисе истәлегенә багышларга булган. Ир барлык чыгымнарны үз өстенә алган. Безнең әти-әниләр шушында туып үскән әби бабайлар барса да, алар шушы мәчеттән су алганнар, шушында шушы сулар белән яшәгәннәр. Шушында кирләрен чыкканнар, бөтен эшне авылда хәзер генә сулар бар, әле мондай сулар булмаган. Шуның өчен безнең хыял бар бу шишмәне торгызырга. Аларның проектын Зарифулла Ханмурзинның улы ясаган. Шишмә гомумән заманча һәм бик уңайлы булачак. Яңарту эшләре бу этапта төгәлләнми әле. Якын киләчәктә Зарифулла Ханмурзин шишмәгә килү юлына таш яәргә, ян-як территориягә ут баганалары куярга планлаштыра. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.